Алдагы чыгарылышта без изге Коръәннең Әл-Хадид сүрәсенең 25-нче аяты турында сөйләдек. Анда булай дип әйтелгән: Без рәсүлләребезне ап-ачык дәлилләр белән җибәрдек. Алар белән бергә китапларны һәм кешеләр гаделлектә торсыннар өчен мизанны иңдердек. Тимерне дә без иңдердек. Аңарда зур куәт һәм кешеләр өчен файдалар бар. Бу Аллаһның тимердән ясалган сугыш коралларын Аллаһ дошманнары белән җихад юлында кулланып, аңа һәм рәсүлләренә күрмичә ярдәм итәчәк кешене белү өчен. Һич шиксез, Аллаһ иң көчле, бөек, җиңелмәс. Әнзәлнә фигале югарыдан түбәнгә иңдердек дип тәрҗемә ителә. Аятта тимернең гадәттән тыш килеп чыгышына басым ясала. Хәзер шул ук аяттәге түбәндәге юлларга игътибар итик. Аңарда зур куәт һәм кешеләр өчен файда бар. Әйдәгез карыйк. Кешеләр тормышында тимер нинди роль уйный? Һәм бу хакта хәзерге фән нәрсә әйтә? Тимер таралу буенча кислород, кремния һәм алюминийдан соң 4-нчесе. Һәм ул җир кабыгында 4,65% алып тора. Тимер һәр кайда, һәр төрле минералда диярлек. Без куллана торган һәр бер көндәлек әйберләрдә, азык-төлектә, хәтта безнең организмда да чырый. Кеше организмында тимер 1,1% ташкил итә. Әмма ул кан әйләнеше һәм кан күзәнәкләре ясалу процессларында алыштыргысыз. Нәкъ менә тимер организмның күп кенә әһәмиятле функцияларын хупларга ярдәм итә. Энергияга, безнең игътибарыбызга йогынты ясый, шулай ук ашказаны эчәк процесслары, иммун системасы һәм тән температурасын килә өчен җавап бирә. Тимер гемоглобинның мөһим компоненты. Ул кызыл канлы матдәләрдән, ягъни эритроцитлардан тора. Гемоглобин организмда тимернең 3/2 тәшкил итә һәм кислород белән кушыла. Эритроцитлар исә аны үпкәдән бөтен тәнгә тарата. Тимер шулай ук холестерин алмашу, калорияләрне энергияга эшкәртү, токсиннар белән көрәш өчен җавап бирүче күп кенә элементларга керә. Тимер ярдәмендә иммун система яхшырак эшли. Эритроцитлар углекислый газны эшкәртү өчен үпкәләргә җибәрәләр. Ул шулай ук күзәнәкләр, тире, чәч һәм тырнакларның сәламәтлеген саклау өчен дә кирәк. Хәтта кан тамырлары булмаган күз ясмага һәм мөгез сыман орган тукымаларында да тимер бар. Тимергә иң бай органнар бавыр һәм талак. Тимер барлык хайваннарның канында диярлек очрый, һәм кайбер суалчаннарның кан составына да керә. 2 валентлы тимер булган кан яшел төстә. Хәтта ак канлы балыкларның организмында да тимер бар. Ул гәрчә кызыл канлы гади балыкларныкына караганда 10 тапкырга кимерәк булса да. Тимер шулай ук үсемлекләр дөньясына да кирәк. Барлык тере организмнар сулый торган кислородны молекулаларның үзәгендә металл атомы булган катлаулы кушылмаларга бәйлиләр. Тимер хлорофилл ясау өчен кирәк. Ул үсемлекләр тарафыннан йотыла торган кояш энергиясе ярдәмендә һава углекислотасы үзләштерелүгә сәбәп була. Тимер хлорофилл составына кермәсә дә, аннан башка бу пигмент хасил була алмый. Туфракка тимер җитмәү хлороз кебек авыруга китерә. 7-нче йөздә кешеләр тимерне хезмәт, сугыш кораллары һәм башка көнкүреш предметлар ясау өчен файдаланганнар. Табигый ки, алар тимер атомнарын күз алдына да китерә алмаганнардыр. Аннан башка яңа йолдызларда, атмосфера һәм гидросферада, саклагыч магнит поясыда, озон катламында булмас иде, һәм җир үзенең формалашуының башлангыч чорындагы температурасына ирешмәс, тере организмнар җирдә яши алмас иде. Бит нәкъ менә шул чорда изге Коръән иңдерелгән. Шулай итеп, аятта әйтелгәнчә,
Аларга нәкъ менә тимердә зур куәт һәм кешеләр өчен файда бар икәнлеге ничек билгеле булган соң? Тагын бер кызыклы фактка мөрәҗәгать итәсе килә. Гарәп телендә әбҗәд дип аталган унарлы хәрефле санау системасы кулланыла. Бу хәрефле санлы код. Анда гарәп алфавитының 28 хәрефе сан ягыннан мәгънәгә ия. Бу система нигезендә хәрефләр санлы мәгънәләре буенча 3 төркемгә бүленгән. Беренче 9 хәрефне әхәд дип атыйлар. Ягъни алар 1-дән 9-га кадәр санлы мәгънәгә ия. 9 хәрефтән торган икенче төркем гашәр дип атала. Унлы яисә 10-нан 90-га кадәр санлы мәгънәгә ия. Өченче төркем исә 10 хәрефтән тора һәм мигать йөзле дип атала. 100-дән 900-гә кадәр мәгънәгә ия. Мәсәлән, әбҗәд системасы буенча гарәп алфавитының беренче хәрефе әлиф. Ул бер санын билгеләү өчен кулланыла. Икенче хәреф б. 2 саны өчен. Шулай 10-га кадәр. Аннары хәрефләр икенче 9 интервалны тәкъдим итә. Анда алфавитның 10-нчы хәрефе я, ул 10. 11-нче хәреф каф, ул 20 һәм башкалар. Әгәр сүрә башындагы бисмиллаһны санасак, ягъни изге Коръәннең һәр сүрәсе Аллаһ исеме белән башланып киткән. Тимер турында искә алынган Әл-Хәдид сүрәсе сан буенча 26-га туры килә. Сүрә сүзе исә изге Коръәндә 57-нче булып санала. Әбҗәдне гарәп исәпләү кагыйдәләре нигезендә Әл-Хәдид сүзенең сан мәгънәсе 57-гә тигез. Хәдид сүзенең әл артикле булмаса, санлы мәгънәсе 26-га тигез. Мәгълүм булганча, нәкъ менә 26 тимернең атом номеры һәм бер үк вакытта химик элементлар таблицасында бу элементның тәртип номерына тигез. Моны очраклы рәвешкә сылтап калдырырга мөмкинме? Әллә 7-нче гасырда берәрсе тимернең атом номерын белгәнме? Һәм Менделеевның химик элементлар таблицасындагы нинди урын билгеләнәсен әйткәнме? Бу очракта да җавап анык. Изге Коръән кемнеңдер әсәре түгел. Чөнки бу бөтен кешелек өчен файда китерә торган тимерне бар кылган Аллаһ Тәгалә тарафыннан вахи.